Эфирда Татарстан толқынында программасы. В эфире программа «На волне Татарстана». Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен тапшыруыбызны башлыйбыз. Микрофон алдында Нәсим Акмал, исәнмесез. Заманында Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрында, аннары Республика Күчмә театрында сәхнә тоткан күренекле артистыбыз Фердинанд Фарсинга 80 яшь тулып килә. Туган көнен үткәрергә үзе атлыгып тормаса да, без аның шушы матур юбилеен билгеләп үтәргә булдык. Кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсенең баш каһарманы Фердинанд ага Фарсин. Очрашуны ул үзе һәм аның тормыш юлдашы, сәхнәдәше, Татарстанның халык артисткасы Люция Форсина катнашкан бер спектакльдән үзек тыңлап башлыйк. Инде нишләргә? Ике хатын миллионнарча акчаларыбызны тартып алып, безне өйдән кусыннармы? Өйдән чыгып китеп эшкә кирсәм, күп дигәндә 40-50 сум акча эшләрмен. Бу безгә нәрсәгә җитә? Юк. Монда бер генә нәрсә кала. Акчаларны кулга төшерү өчен бер сәбәп табып, пәре белән якынлашыйм. Аннан тагы әүвәлге хәлемә кайтармын. Башкалар мәкер һәм астыртын юллар белән үз максатларына ирешәләр икән, ни өчен миңа хәйләгә каршы хәйлә кулланмаска? Бүген үк пәре белән якынлашам. Чөнки Сара белән кавышу өчен генә мин бу юлны сайлыйм да. Бахрамны үзенә караталсам, бүтән бер кайгым да калмас иде. Бахрам, хәлең ничек, газизем? Тагын нәрсә уйлыйсың? Әйе, уйлыйм. Ничек кенә булмасын, язмыш җиңәр ахыры. Язмышның кысырклавын сизә башладың ахырсы. Әйе, язмышка буйсынырга телим. Ләкин язмышның кысырклавыннан түгел, бәлки йөрәгемнең үкенә башлавыннан. Бахрам, Сараның матурлыгына исереп алданып калсаң, сине дивана бу димәсләрме? Кара, мин Сарадан да матуррак түгелмен. Пәр, кызлар вафасыз булалар. Бигрәк тә бай кызлары. Мин йөрәгем берәүгә караткан идем, ваз кичтем. Инде башка берәүгә юнәлтсәм, вафасызлыкка очрап, ваз кичү мөмкин булмас дип куркам. Ваз кичәм дип тапылсам, мәңге үкенешкә калачакмын. Бахрам, беләм инде, син миннән киләчәксең. Гадәттә кыз үзенең мәхәббәтен башлап егеткә итми. Киресенчә егет кызга итә. Ләкин беләсеңме, син шул чаклы гүзәл һәм сихерләүчән, сине беренче күргән кеше булай дияшәк. Рәссам, табигать үзенең осталыгын күрсәтер өчен еллар буе тырышып бер җан ясын барлыкка китергән булса, ул Бахрам дияшәк. Минем исемемне әйтеп, үзеңдәге сыйфатларын сурәтлисен дип уйлыйм. Үзең дә ялгышасың, Бахрам. Мин сөйләгән сыйфатлар миндә булса, син минем мәхәббәтемне уртаклашкан булыр идең. Җөрәт итә алмыйм. Яраткан кеше курыкмаска тиеш, Бахрам. Куркам. Син бер генә тапкыр Сарадан кул селтәдем. Сине сөям дип әйтсәң, минем бөтен барлыгым еллар буена сиңа тапшырылган булыр. Кабатлап әйтәм, сүзләреңдә ялгышасың, Бахрам. Мин Сарадан кул селтәп, сине телим. Мин нинди бәхетле. Фердинанд һәм Люция Форсиннар катнашкан спектакльдән үзек яңгырады. Өлкәнрәк буын тыңлаучыларыбыз танып алгандыр, әлбәттә инде бу сулган чәчәкләр. Заманында Азәрбайҗан классигы Җаббарлы әсәре буенча Республика Күчмә театрында куелып,
дистә еллар буе сәхнәләрдә шоулап барган спектакль. Биредә Бахрам ролендә Фердинанд Фарсин, пәре Люция Фарсина. Кызганыч, бу спектакльнең радио язмасы юк. Гомумән, күчмә театрының спектакльләре бик сирәк язып алынган булган. Театр белгече Юнус Сафиуллага рәхмәт, моннан 10 ел элек Фарсиннарның 70 яшьләре тулган көннәрдә аларны студиягә чакырып, кайбер спектакльләрдән үзекләр яздырган. Бу инде әйткәнемчә моннан 10 ел элек булган хәл. Хәзер инде беләсез, Люция Фарсина бакыйлыкта. Фердинанд Фарсин үзенең 80 яшен каршылый. Фердинанд ага белән без аның фатирында очраштык. Фердинанд абый, мин инде журналист буларак шундый чир йыккан төпченергә яратам, сез мине ачыламагыз. Сезнең фамилия Фарсин дигән фамилия каян килеп чыккан? Шуннан башлыйк әле. Дөресе әйткәндә, безнең фамилия Парсин. Фарсин түгел. Аны әти генә үзгәртә. Фарса теленнән алынган. Фарси теле бар бит. Гарәп теле. Демәк, сезнең бит инде кайчанда булса бер фарсы бабагыз булган дигән. Бәлкем шуннан килеп чыккандыр име? Шуннан килгән инде. Фамилия бик сирәк, минем фамилия. Әти йөртәдер, мин әнекәш, үлгән әнекәш инде. Бер туган әнекәш. Ул 5-нче музыкаль мәктәпнең директоры, музыкаль училище бетергән кеше. Ул илтәк халык булды инде. 46 яшында. Мин менә кемгә шагамындыр инде. Әтигә дисәң, әти 78-дә белгән. Әти минем Самара студиясын бетергән кеше. Таҗик Иззәтләр, Камалова, Фатима ишетеп беләсездер бәлки. Шулар белән бетергән кеше. Юнус абый. Юнус. Аны студияны бетергәннән соң йөрәләр Чистайга. Чистайда ул рус һәм татар театрының директоры булып эшли. Анда Абдулла Уральский, атаклы режиссер инде. Аннан соң Абдулхан Нагаевлар килеп спектакльләр куялар. Туган җирегез Чистай булып чыга инде. Туган җир Чистай, ул дөньяга килгәнмен. Хатын да аптырап калды. Аңа сорау бирәләр. Кайсы якныкы синең йөрең дип. Берсендә туган ул, бер җирдә яшәгән ул дип, минем төп мизелә нигәдер якын. Бөтен балачагым минем сугыш еллары шунда үтте. Сугыш елларында мин Муса Җәлил белән таныштым. 12 яшымда гына имен. Мизеләдә педучилищены ябып, политработниклар әзерләделәр сугыш өчен. Муса Җәлил шунда укый. Театр фойесында мин аны бик күп мәртәбә очратканым бар. Аннан соң аны яраткан артисты Шункар, Хуҗа Шункар бар Мизеләдә. Аларның өенә киләләр. Хатыны Таканаева. 2 малай бар Хуҗа абыйның. Рот һәм фронт. Без сугыш елларда бит сугыш ел уеннары белән уйнадык. Агач мылтыклар үзебез ясап инде. Фердинанд ага, бу урында идегез әнә шул Үлмәс җыр спектакленнән Муса монологын тыңлыйк әле. Сез аны шулай ук моннан 10 ел элек магнитофон тасмасына яздырган булгансыз. Андре, бирдә минем соңгы җырларым, соңгы уйларым, соңгы тиешчешләрем. Мәдускай. Син бәлки ирекне көтеп ала алырсың. Безнекеләр бирелендә булачаклар, мин моңа ышанам. Әгәр дә исән сау калсаң, булары минем туган илгә зат. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Риза Ишмуратның Үлмәс җыр спектакленнән Муса монологын тыңладык. Тапшыруыбызның каһарманы Фердинанд Фарсин белән әңгәмә дәвам итә. Артист буларга уйлаганым да юк. Хыялыма да кермәде. Югыйсә мизеле артистлар арасында бу талап үстем мин. Чөнки аларның балалары бар, артистларның, аларның белән. Шуңа күрә мизеле миңа якын ул. Аннан соң сугыш башлагач, әтине күчерделәр. Башта түбән текермәнгә күчерделәр, сельсовет председатель итеп. Аннан соң югары текермәнгә күчерделәр, колхоз председатель итеп. Бар сугышка китте инде. Аны халык бик катты яратты, чөнки сугыш елларында икмәк бирмиләр. Бу 400 грамм ничектер икмәк өләштерде халыкка. Сугыш беткәннән соң инде әти сугыштан кайтты.
Менә безне тыңлап торган кешеләр арасында югары һәм түбән Тәкермен авылы кешеләре дә бар бит инде, безне тыңлыйлар. Димәк, сез аларга да күпмедер дәрәҗәдә авылдашлар булып чыгасыз бит инде. Авылдаш булып чыгам инде мин. Ул авыллар белән элемтә юктыр инде сезнең, бәләкәй булгансыз бит инде ул вакытта. Бик кайтасы килә минем инде. Яш вакытны күрәсе килә. Ишәтәсең. Һәр кузгалып булмый. Аяклар йөрми, күзләр начар күрә. Фердинанд абый, бик зарланмагыз әле. Сезнең күңелдән нишкәрде инде. Сезнең әле зарланлык түгел, егетләр кебек йөрисез әле, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Шулайдыр да, менә хатынсыз калу бик начар була. Әлбәттә инде Фердинанд Фарсин белән очрашып сөйләшкәч, аның турында сөйләшәбез икән, безнең яраткан артисткабыз инде урыны җәннәттә булсын, Люция апа Фарсины турында сөйләшмичә булмый. Ул шулай ук сәнгать кешеләре нәселеннән булган бит. Люция ул Казан кызы. Аның әтисе Абдулхан Нагаев, атаклы режиссер заманда. Анасын театр техникумында вакытта, техникум анда завуч булып эшләгән. Шуннан сугышка киткән, һәлак булган сугышта. Люция ул хыялындагы артистка булу түгел, аның әнисе мәҗбүр була ите. Кулынан җитәкләп театральный училище китереп куя. Давай ука әтинең юлын дәвам ит дип. Ул театральный училище бергә әйттек, 2нче курста өйрәнешлек без. Иртә өйләндем мин. Ул беләсезме, татар халкында бер макал бар. Иртә өйләнгән кыз улдан килгән диләр. Дөрес түгел ул. Башта аякка басырга кирәк, анасын өйләнергә кирәк. Ә мин 20-дә өйләндем. Кая бик яшь бит инде. Галәскәр Камал театрында эшли башлагач, Люциядә мин дә эшләдек инде без анда. Акча җитмәде яшәр өчен. Фердинанд абый, гафу итегез, яшерен батырын түгел, менә сезнең исемегез Фердинанд Фарсин һәм Люция апа Фарсиннарның исеме менә шушы мәсьәләдә безнең өчен бер сергә төренгән. Ул беләсезме? Менә сез инде минем белүемчә 1951 елны театр училищесын тәмамлыйсыз, икегез дә, Люция апа да сез дә. Аннан соң инде ул вакыттагы республика күчмә театрына эшкә киләсез, шулай бит. Аннан соң бер вакытны спектакль уйнап йөрибез, Шерияздан Сарымсаков дигән баш режиссер бар Академия театрында. Шул килеп керәләр. Ана икенче көнендә килеп керәләр карарга. Сезнең күчмә театр спектаклен карап йөргән. Алар эзләп йөргәннәр Таһир белән Зөһрә дигән артистканы. Ә минем хатын яшь кызлар шикелле ябык, темпераментлы, таны чакыр балалар Академия театрында. Академия театрында бик күп рольләрне башкара. Фердинанд абый, безнең радио фондында Люция апаның тавышы саклана. Аның катнашындагы спектакльләрдә, кайбер тапшыруларда саклана. Шуларның берсен тыңлап үтик әле. Ул 90нчы еллардагы бер тапшыруда үзе турында, үз әтисе турында сөйләгән булган. Минем әтием Нагаев Габдулхан Каримович шулай ук сәнгать өлкәсеннән. Ул Кәшиф апа Тумашева белән Мәскәүдә театр институтын бетереп кайта. Аннан соң безнең хәзерге вакытта Министерство культуры булса, элекеге вакытта управление по делам искусств, анда репортком булып эшли. Чистай театрларына барып, спектакльләр куя. Гомумән кыскайтып әйткәндә сәнгать кешесе иде. Зыялы, бик белемле була. Лекциялар бик матур итеп укый торган була. Татар театр техникумында завуч, уку мөдире, директор урынбасары шикелле кеше була. Ул вакытта Зиганшина, Нәҗип Гайнуллиннар укый. Шундый истәлекләр белән без кай вакытны искә төшерә торган идек. Миңа әйтәләр, Рәшидә апа Зиганшина, әтиең зыялы кеше дип. Безнең әти скрипкада бик яхшы уйный торган булган. Әти культура кешесе булгачыннан безнең әни театрга йөри торган булган. Әле минем хәзер дә исемдә бер театрны калдырмыйча, бер просмотрны калдырмыйча, алар шул просмотрда аралаша торган булганнар. Мөхтәр Мутиннар турында, Рәкә Кушловскийны бик сөйли торган иде ул. Айдаровларны сөйли торган иде, ничек уйнаганнарын. Люция Фарсина тавышын ишеттек. Аның урыны җәннәттә булсын дип тапшыруыбызны күренекле актер Фердинанд Фарсин белән әңгәмәне дәвам иттерик. Фердинанд абый, сез үзегезнең Камал театрында эшләвегез, тормыш авырлыклары аркасында күчмә театрга күчүегез, Люция апаның да сезнең белән бергә китүе турында сөйләшә идек. Аңа да китмәскә кирәк. Берәү дә мәҗбүр итмәде бит. Менә акча иртә өйләнү харап итте безне.
Менә Академия театрында эшләй башлаганда бик шәп уңышлы уздым мин. Мин бии дә, җырлый дә. Гайта Геру дигән бер ни бар иде, балетмейстер. Галимә Ибрагимованың ире. Бер вакытны инде 47 яшымда мин уйнадым Туруфальдинны, җегетне. Ике хуҗаның хезмәтчесен, аны Марсель Салимҗанов куйды. 11 көн эчендә 11 кило алып ташладым мин. 11 көн эчендә спектакль чыгардык. Именно дигән бу спектакль килеп чыкты бит. Без аны республика районнарында гына түгел, чит илләрдә, Үзбәкстанда, Казакстанда, бөтен җирләрдә уйнап йөрдек. Фердинанд абый, безнең тыңлаучыларыбызга аңлашылсын өчен әйтеп сөйләшик әле. Күчмә театр, Камал театры дип ярыймы? Ни өчен дигәндә сезнең уйнаган спектакльләр ике театрда да бар. Ике хуҗаның хезмәтчесе инде ул сезнең әлбәттә. Ул беләсезме? Күчмә театр спектакле. Ни өчендер каяндыр килеп чыкты бер нәрсә. Кәрим Тинчурин дигән исеме юк иде башта. Менә кая килеп чыксаң, фарсиннар килгәннәр, фарсиннар театры дип. Безне фарсиннар театры дип әйләндерделәр. Ул матбугатта да, журналда да чыкты инде. Фарсиннар театры. Фарсиннар, менә нәрсә дип әйтим инде. Күп кешегә шамады ул. Без дә уңайсызланып калдык. Менә син күчмә театр димә, фарсиннар театр дип авызына салып әйттерә алмыйбыз бит инде. Тамашачы безне яратты уйнаганнар. Чөнки безнең Кашифа Тумашева бары укытучы да безнең мәрхүмә. Ул безне сәхнәдә яшәргә өйрәтә. Уйнарга түгел, яшәргә. Аңлыйсызмы? Беренче мәхәббәттә булсын, Хайвахит безнең укытучы, театраль училище. Шул эшли башлагач, безгә әйтте, менә Фердинанд сиңа бик шәп роль яздым мисиңа, Талгат роле дип. Вөҗдан Казабаянның исеме. Аны бик шәнтәй мәрхүм беренче мәхәббәткә әйләндерде. Югыйсә ул драма, ата белән бала драмасы булырга тиеш. Чөнки атасы аны ташлап киткән була, малайны. Хатыны имеш үлгән була. Тормышта алай түгел. Чөнки без беренче мәхәббәтне уйнап йөргәндә, тәнәфес вакытында килеп керәләр. Шын Талгат и анасы. Прототиплар име. Прототиплар. Әнисе үлмәгән икән аның. Хайвахитның әллә беренче хатыны булган инде, шайтан белсен инде. Фарсиннар театры дип әйттек бит инде. Хактан да ул сүз әле бүгенгә чаклы яши. Күчмә театрының фарсиннар заманы дип сөйлиләр һаман да име. Әйткән идегез бит әле, ике хуҗаның хезмәтчесе име. Менә Люция Паул спектакльдә ничек катнашты? Сез ничек партнерлар булдыгыз? Ул Смиральдинны уйнады. Югыйсә беренче мәхәббәткә аңа язылган әйт, Рахилә роле. Хайвахитны әйтү буенча. Безгә күчкәч инде, күчмә театрга. Аны әйтәм бит, 11 көн эчендә Марсель Салимҗанов куйды. 11 көндә менә мин Мусаны Җәлилне уйнаган кеше. Күз алдымда әлдә ул Муса Җәлил. Кечкенә генә буйлы, таза гәүдәле, әлдә күз алдымда. Чөнки без малайлар сугыш елында бит хәрби кешегә күз төшәдер иде, карап торабыз авызын ачып. Бик сөйкемле кеше иде ул Муса Җәлил. Башларыннан сыйпап киләдер безнең шул шункарфлар йорттан килгәч. Менә Муса Җәлилне без әзерләдек 3 ай. Театрның тарихында булган юк. 3 ай буенча әзерләдек. Кемгәдер нәрсәдер шамый, авторны чакырабыз, булакта Риза абый Ишмуратов исән. Без бит Риза Ишмуратны үлмәс җырын куйдык. Килеп, поправкалар ясап, рольләрне байытып барак чыкты инде. Минем бәхеттән бар Муса диделәр инде комиссиядә. Ул вакытта бит безнең худсовет дигән нәрсә бар иде, яшәйдер. Хәер бетерделәр аны. Хәер театр үз Казанда, кайли. Безнең худсовет шиләне һәр көнне спектакль карап, замечаниелар язып, яңадан җиткерәдер хуҗаларга. Хәер нәрсә, менә мин аптырыйм менә, хәзер безнең Кәрим Тинчурин театрында уйнау кылану китте. Ул системаны мин гомердә яратмадым. Анасын гомумән мин укымаган театральный училище бетермәгән кешене гомерем сөймәде. Белеме булмаган кеше ул юк инде. Фердинанд абый инде бу урында ике хуҗаның хезмәтчесе спектакленнән бер үзек тыңласак бик урынлы булыр. Сезне 11 килога ябыктырган хезмәт. Бу спектакльнең шулай ук безнең фондта тулы язмасы юк. Сез Люция апа белән игегез инде улыгайган көннәрегездә килеп бер үзек яздырган булгансыз. Шуны тыңлыйк. Биредә минем белән кызыксынучы кеше кем ул? Бигрәк
Мексикамле. Минем туташым сеньор Федерико. Хат жиберген иде. Ләкин миңа кунак ханага керү уңайсыз. Аның хезмәтчесе буларак шушы хатны тапшырмассызмы? Мин әле әйбәт вино белән кәефләнеп утыра идем. Ләкин сез шундый гүзәлсез. Мин ул әйбәт виноны атып бергә дә риза. Мин сезнең хезмәтегезгә әзермен. Сүз уңаеннан минем сезгә бер сеньорның йомышын тапшырасым бар иде. Кем ул? Сеньор Труфальдино. Мин бу исемне ишеткәнмен идем шикелле. Кайдан ишеткәнмен икән хәтерләмим. Ул егет буйга әйтергә кирәк, минем кадәр шат күңелле, үткен, фикерле, җитез, гомумән ахмак егет түгел. Мин аны бөтенләй белмим. Шуңа карамастан ул сезне белә һәм сезне шашып ярата. Сез мине киләсез. Мәхәббәтенә җавап алачагына ышанса, ул кичекмәстән биргә килеп чыгар. Моның өчен аны күрү һәм аның миңа ошавы кирәк бит. Теләсәгез, мин аны сезгә күрсәтә алам. Бик рәхәтләнеп. Хәзер. Димәк, ул үзе түгел? Бу нәрсә булды инде бу? Күрдегезме үзен? Кемне? Сезгә гыйшык тотучы егет нәкъ шул үзе инде. Ләкин мин сездән башка бер кешене дә күрмәдем. Мин бераз ялчанрак шул. Мин дә бераз ялчанрак шул. Әгәр дә без өйләнешеп кавышсак, дөньяда иң ялчанардан без булабыз икән. Сез кыз кешеме? Мин андый сорауларга җавап бирмим. Димәк, кыз түгел? Димәк, кыз. Мин дә саф егет. Мин бер 50 мәртәбә кияүгә чыга ала идем инде. Ләкин күңелемә ошаганым туры килмәде. Шулай булгач, Хәзергә артык мин бер сүз әйтмим. ләкин сезнең ата-анагыз без алардан ризалыкларын сораганда нәрсә дип әйтерләр соң? Минем ата-анам юк. Шулай да хуҗам, яисә хуҗа хатынына мөрәҗәгать итәргә мөмкин була. Алар миңа ни дип җавап бирерләр? Кыз риза булса, без каршы килмәбез диярләр. Ике хуҗаның хезмәтчесе спектакленнән бер үзек тыңладык. Анда Труфальдино ролен Фердинанд Фарсин, Эсмеральдинаны Люция Фарсина башкарды. Күренекле артист Фердинанд Фарсин белән очрашуыбыз дәвам итә. Фердинанд абый, узганнарга карап кайтыйк әле. Менә иң башта бит нәселегез турында сөйләшә башлаган идек. Сезнең әтиегезгә Юнус абзыйга чаклы аңа кадәр яшәгән бабаларыгыз. Әтнәнекләр, анда абыстай да булган, мулла да булган. Мен бик ышанып бетмим. Чөнки гомер буенча эшләп пенсиясез калу бик начар бит инде. Бары директор 3 ел эшләде ул бары. Просто уздырды. 50 ел бухгалтерский документацияны юкка чыгара. Ә миңа пенсияга чыгара кирәк. Росебестан сорыйлар, кая справкаң дип. Ә миңа бухгалтерия бирә алмыйбыз. Директор юкка чыгарды. Эшләдем мин. Гомер буенча бөтен баш рольләрне уйнап бирдем. Ләкин бер нәрсә ала алмадым. Менә сез үзегездә, хатыныгыз Люция ханым да театрны тотып тора торган артистлар булгансыз. Без аны беләбез бит инде. Һәм шул вакытта инде менә Люция апа да сездән ничектер кырт кына бурыласыз да сәхнәдән китәсез дә барасыз име. Янып эшли торган бер вакытыгызда. Мен инде инфарктлар белән 3 инфаркт кичердем мин. Шуннан соң миңа инвалид искә чыгара туры килде. 52 яшымда. Уйный торган вакытым елларда. Люция аның тормышы бигрәк авыр булды инде. Берәүгә кирәк булды Люция апасының зарплатасы. Моның 55-кә җиткән, әйдә куабыз дип директор белән куалар аны. Сезгә килер алдыннан гына Фердинанд абый, мин менә сезне бик ярата торган бер кеше бар безнең радиода, ул Әлфинур Хисами. Гастрольләрдә вакытта аларның өйләренә фатирга керә торган булгансыз Люция апа белән, алар инде бик яраталар сезне. Шул бер тапкыр Люция апаны базарда сатып торган чагында очраткан. Барып күрешергә кыйынсындым ди. Люция апаны уңайсыз хәлдә калдырасым килмәде ди. Ул дөресен кая барырга? Идәндә юучы булды, гардеробта да эшләде ул. Аны министрлар да күрде. Татарстанның хала артисткасы ничек идән юып йөрсен инде. Дарулар аларга кирәк, анасын малайның беренче хатыр белән айлашты да баласын үстердек. Нәкъ үзебезнең малай шикелле инде. Анык. Аңа да акча кирәк.
Ул военный академия бетерде Мәскәүдә. Менә сез шушы Казан шәһәренең яктырып тора торган бер кварталында күренекле язучыбыз Габдрахман Әбсәләмов исемендәге урамда урнашкан йортта яшисезме? Монда сез бер үзегезме? Башта дүртәү яшәдек инде. Хәзер икәү генә калдык. Анык, мин үземнең малаем. Ул рус юзында шофер булып эшли, водитель. Бөтен күбрәк таянычым аныкка инде. Руслан Арысланнан алынган ул. Муса Җәлилне күрдем дидегез. Бала чакта 12 яшьлек вакытыгызда име, шыңкарларга килгән чагында сез аны белән аралашкансыз, азмы күпмеме? Ә менә шушындый күренекле кешеләр арасыннан сезнең белән аралашкан, сезнең белән күрешкән кешеләр, тагын кемнәр бар? Әйтик менә Салих Саяшым 5 яшымнан 6 яшымнан белән. Әти минем көйләр язадыр. Музыкальный грамотасы юк ягының. Менә үзе көйле, Салих абый тиз генә нотага саладыр, өендә утырадык без аны. Хәзерге музей бар бит Салих Саяшның. Шунда сез ярып барасыз инде тиз. Мен ярып барам. Тегеләр артык җибәрмәсеннәр дип шергә яраталар бит инде. Салих абый бик шәп сөйли беләдер. Менә авызын ачып утырасың инде аны тыңлап. Алар бит вакытта иҗат кешеләре бик дуслары. Бер-берсенә ярдәмче. Җәүдәт Фәйзи менә бик шәп минем танышым. Әти белән аралашалар ягыр. Аралашкан кешеләр дигәннән иҗатташ булган, сәхнәдәш булган кешеләр турында. Әйтик шул училище тәмамлаганны алыйк. Анда сез Фердинанд абый училищены кемнәр бетердегез менә шул курста? Анда бездә укыганнар үлеп бетләр инде. Берәү баралар булалар Мустафин. Мизеләдә баш режиссер булып торган заманда. Аннан соң Роза Шарипова Мизеләдә эшли ул. Ана Соня Исмагилова бездә бар. Гомумән театр училищесын бетергәннәр бик аз калып бара. Әнә Шәүкәт Бикимиров. Без аның белән көндә сөйләшәбез телефоннан. Ул да бит хатынсыз калды. Сәхнәгә күтәрелгәч, сезнең сәхнәдәшләрегез, иҗатташ партнерларыгыз Люция апа турында сүз дә юк инде. Әлбәттә Люция апа, сердәшегез дә булган, сезнең сөйгән кешегез дә булган, сезнең сәхнәдәшегез дә булган. Аннан тыш әле тагын. Әйтеп торам бит. Баш рольләрне уйнарга туры килде. Анда бездән Мөнирә Шаһидуллина бар иде. Миннән өлкәнрәк ул, ул җегет белән кызны уйныйдык. Галябануда мин Халил ул Галябану. Башмагымда мен Галибҗан ул Сәрвәр. Аннан соң Әминәне уйнады ул Муса Җәлил спектаклендә. Партнерлар ек. Ул да үлеп китте хәзер. 78-дә китеп баралар безнекеләр. Чөнки күчмә театр условиясы бик авыр. Аны берәүгә дә аңлатып булмый. Сөйләп тә булмый, аңламыйлар да аны. Хәзерге яшьләр аңламый. Шуңа минем ачуым килде бер вакытны әйтәм, без булмасак, шушында утырмасыгыз, эшләмәсегез дип. Тинчуриннарга килсен дийме? Тинчурин театрында артистлар сөйли. Хәзер өлкән буынга әйләнделәр инде. Шулар сөйлиләр. Чөнки аларга авырлык эләкмәде. Алар килгәндә театрда автобуслар булды инде. Кышлары, ясларны йөргәндә чыгып китәләр инде. Трактор белән. Тракторга шуна тагып инде. Бер вакытны шулай кыш кыны бит инде, яңгыр яуды бит. Ә безнең аякта 200 тикләр. Ни эшләргә хәзер? Ә мин бит авылда үскән малай. Шубата заманда күтәртмә ясыйдык. Күтәртмә ясадым берничә кешегә. 200 тиккә кигез. Күлләләре бездән икенче авылга килеп төшкәндә. Карабылар хәйләсен тапканнар дип. Аны бит элек клубларда салкын була торган иде Фердинанд абый. Ул, беләсезме? Менә авылның исеме Шырдан, Зеленодольский районында. Клуб бар. Пич юк. Мишсез клуб име? Пичсез. Уйлап торам инде, мин бригада җитәкчесе булып йөрим гомер буенча. Әйтәм, фермада за ферма әйбәтме? Әйбәт ди. Әйтәм, мин шунда барам әле. Фермага киттем. Әйтәм, миңа бер 10 фляга каняр су кирәк. Нәрсәгә ул ди? Әйтәм, салкын бит клубта пич юк. Хәзер була ул ди. Саң ничә китерим ди. Китерде дә куйды. Артистлар җыйналды инде, тиз генә ачтык ниләрне, флягаларны. Әз генә җылап чыга башлады инде. Грим салдылар, киенделәр. Аннан соң спектакль башлаганнан соң клуб җыйналды, халык таны белән. Шундый мәзәкләр буладыр инде. Аннан соң шаярадык та без. Яшь вакыт бар иде вакытта. Ачлы туклы йөрсәк тә инде хыялланадыр инде. Фердинанд абый тагын бер спектакльгә игътибар итәргә вакыт җиткәндер.
Тагын Люция апаны искә алып китик әле. Сез үзегез менә сәхнәдә биюче, хәрәкәтчән, динамик актер буларак билгеле, Люция Фарсина безнең хәтергә җырчы актер булып та кирип калды. Менә шундый җырлы рольләрнең берсе Рәзинә роле Томан тарала дигән радиоспектакльдә бар. Шуннан бер үзек тыңлыйк. Монда Люция Фарсинаның партнерлары Наилә Гәрәева һәм Рауза Хәйретдинова. Шәмсия, нишләргә соң синең белән? Бар. Председательгә кайтып эләклә. Мөнирне синең кубызыңа биедиләр иш. Сүзеңне рәхәтләнеп тыңлар, кудыртырсың үз тирәңнән. Җаныкашың тура булганда аны эшләүсеңә ни тора? Ялыр идең бераз, Шәмсия. Рәзинә кисәк безгә арты белән борылды да, кызу-кызу су буена төшеп китте. Мин борчылып аның артыннан атладым. Ул йөзен юан зирек кайрысына куйган да тынып калган. Минем аяк тавышын ишетеп булса кирәк, Рәзинә башын күтәрде. Кешеләр нигә шулай көләс? Пычрак аяклары белән синең йөрәгеңә килеп басалар да, чирканыч ис калдыралар. Мин яшермим. Шәмсия дә ишетсен. Яратам мин Мөнирне. Әмма моның эшкә ни бәйләнеше бар? Рәзинә шул сүзләрдән соң тынып, судагы йөгрек дулкыннарга текәлеп торды да, ташыган хисләрен йөрәгендә туеп кала алмыйча, салмак кына тавыш белән җырлап җибәрде. Тиеп ярлар сөймәде, ялгыз иде баскан эзләре. Аңлашырбыз микән тиз генә, тормышыма язгыр китерүче, бер син генә иркем, син генә. Күренекле актер Фердинанд Фарсин белән очрашу дәвам итә. Фердинанд абый, без сезнең күчмә театрда эшләгән чакларыгыз турында сөйләшә идек. Хыялланадыр инде. Үзебезнең здание булыр дип, гомер буенча булмады бит инде. Миңа менә эшкә килгәндә Тукай яшәгән гостиница ханы юк инде. Шуның икенче катында бер бүлмә бар иде. Шул бүлмәдә директор да шунда, бухгалтер да шунда, кассир да шунда, артистлар репетиция ясыйлар, костюмнар ни иде шунда. Демәк, ул Тукай яшәгән Болгар кунакханәсен җимерелү белән сезнең театрның тарихында җимерелгән бер кадәр. Җимерелгән. Аннан соң башта без күчтек нигә? Ата кыргына. Мәчет бар чатта, Киров урамында. Шуның артында берничә бүлмә бар иде. Шунда бердиләр. Аннан күчтек инде Кремльгә, Кремлевский театр дип хурлап йөриләр. Кремлевский театр. Шулай ук бер сарай иде инде ул дөресен әйткәнчә. Сарай инде сарай. Но анда сахна бар иде. Сахнада репетиция ясап булалар. Сезнең бит инде аңа чаклы бөтенләй сәхнәгез булмаган. Юк. Ничек репетиция ясый идегез сез? Казанда кайсы бер клубында Вахит клубы дип әйтик, монда шуларда барып репетиция ясый идек.
Бұл дейді. Аның тамашачысы да театрны нык ярата торган тамашачы. Бұл вақытта, білмеймін, тамашашы әлі де наивный болған енді. Bizim bile yaşayırız sahnede. Жылы солған шешеклер қойылды біздің бек ұзақ 12 yıl театрын ашатты. Жабарланың. Azerbaycan klassiki. Azerbaycan klassiki. Міне, оны ойнадық. Сабаға келіп түсті бір уақытына. Гостиница жоқ. Ремонтта. Біздің квартираға тараттылар енді. Бек әйбәт жабыз болып шықты. Айда деп. Үрмеген жерге де отырдым енді. Сонан мен қалдырдым енді квартираны билетлары кірге. Қайтып кірсек, шейде жоқ бізге, ана ятығыз сонда. Мен де Люцияда ойнады кері роллеріні, солға шешеклерді. Люция пәрін ойнедірі, мен бақырамыны. Сондай кішілер екені өзім білсем, кіртмеген болар мен квартираға дей. Бұл спектакльні қораға шейдейін. Спектакльні қой. Әйтем бейт, ешізі біздің білін тамашашы. Сіздің көшме театрыңыз енді Аллаға шүкір Қазаныбыздың матур бір жерінде иліктен үк театр бинасы болған бинада орнашқан Тинчурин театры. Сізге мөнәсәбәт жыладыр деп ойлаймын. Не үшін дегенде менә нәқ шул театрдан миңа шалтыратты Рәдиф Сәгъди. Нәсим де менә безнең зур артистыбыз, улы кешебез Фердинанд абыйга 80 яшь тула бит. Ул шалтыратты миңа. Демәк, театрдан сезгә карата ниндидер бер теге игътибар бар дип аңлыйм. Безнең театрга бик әйбәт директор килде. Ул кешелекле, ул үткәргә җыена инде. Сезнең бу юбилейны үткәрергә исәп бардыр бит инде. Минем хәзер настроением андый түгел, кайфым у кадәр түгел. Юбилейны үткәрергә. Чөнки сахнага чыгам икән мин. Бу карттары народный исемен дә алмаган дияшәкләр. Югыйсә бит 5 мәртә тутырдым мин. Уфага 47-нче елны бардык без. Шунда чыгыш ясадылар инде Уфа академия театры. Сезнең менә дигән артистыгыз бар. Ни өчен ул Татарстанның атказанган артисты дип кири генә ул. Бу Уфалар әйтә инде моны. Уфа әйтә. Кисен алайса безгә без народный Россия РСФСРны бирәчәкләр дип. Ул вакытта директор Сәйит Шакуров, режиссер Равил Тумашев баш режиссер. Секретарьлар менә аңа тутырдык документларны хәзер указ гына көтәбез диләр. Халык исеме биреләчәк дип. Ул бер нәрсә булмады, үтмәде ул. Мин бит актер высшей категории. Фердинанд абый безнең бәхеткә радио фондында менә сез яшь чакларда язып алынган спектакльләрдә саклана. Хәзрәт үгетләргә килә комедиясеннән бер үзек тыңлап, біз сезнең яшьлеккә кайтып килик. Сез Закир ролендә Мәрьям Люция Форсина. Ничек? Сез миннән айрым торга телисезмени? Теләмим, эшлисең. Бәлки ул чакта сезнең мине күрәсегез дә килмәс. Авызыгыздан җир алсын, Мәрьям туташ. Мин үзем сезнең күңелегез сонудан куркам. Ышанмыйм. Ышаныгыз, Мәрьям туташ. Ант итегез. Кояштыр, Мәрьям туташ. Менә Тукай шаһит. Тукай? Әле сез сирегезне аңа сөйләп килисезмени? Тукай сөйләмәсәң дә белә ул. Менә карагыз. Бу без әйтә сүзләр түгелме соң? Алкаларың якты бер лиян тиш, жан кисәгем ни кирәк тагы. Һәр нәрсәдән миңа син кыйбатыш, жан кисәгем ни кирәк тагы. Син теләгиш миңа. Син салат иш, жан кисәгем ни кирәк тагы. Син хаят иш миңа, син мамат иш, жаным, бәгърем ни кирәк тагы. Үләм, Закир әфәнде, үләм. Сезгә ни булды, Мәрьям туташ? Дару, профессор әфәнде, дару. Ах, рәхим ит. Тоталмадыгыз. Ах, син ялма. Ялмамда канатланды. Карагыздан тотсам шафкат көтмәгез миннән. Җит алсагыз тоттыгыз. Ах, син ялма. Туктал. Хәзрәт үгетләргә килә спектакленнән бер үзек тыңладык. Анда Мәрьям ролен Люция Форсина, Закирны Фердинанд Форсин башкарды. Фердинанд абый, әлбәттә сезнең өчен барлык рольләрдә якын инде, сез аның ишенә кире уйнагансыз име? Яратмаган рольләр булдымы? Менә күңелегез тартмаган. Яратып бетермәгән рольләрем бик авыр буладыр. Ул тудырып бетерә алмый. Аны драматург язып бетермәгәннән соң артист үзе генә эшләп бетерә алмый. Артист эшләргә тырыша ул. Мәсәлән, Туфан Минуллин ярата торган минем язучы инде ул. Мен аның күп әсәрләрне уйнаган кеше. Берсендә ул миңа
райком секретарын туттырды. Колхоз председателі командовать ете, райком секретары білен. Мәйтем, сен ауылда жүрген кішігін бұсың. Мәйтем, райком секретарын у патша. Бүтесі сілкініп тұралар. Мәйтем, сенің колхоз председателін мәйтем сүгініп тұра. Ол тұрмашта болам үйттірген қан. O neydi, oynap çıkarırıq. No bir gün yaratıp etilmeyeyim. Ben jeyli bir yaratırga yaratam. İki hocanın hizmetçisi bulsun mu, Musa Celil bulsun mu, işine kirip. Bari bizim oyundan uymak, Zeyni Şakım Yaratıf'ın bana onda rahatlarım oynayırım ben. Анда кем? Golf stream. Yaştan ok, benim bakıttan buldum indi o teatrga училищесine kirgenden beri gel boş roller. Tartufta bolsa men Tartuf'unu oynayırım. Sırlarda Gaziz'ini oynayırım. Ansın Kaşfıға Tumaşıға koydu indi. Мен татар энциклопедиясын карап утырдым. Анда Лүтси апа Фарсины аның исеме кертелгән, аның турында мәгълүмат бирелгән энциклопедияда. Чөнки ул Татарстанның халык артисты дигән исемгә лаек булган кеше. Шуның белән янәшәдә сезне дә эзләп караган идем, сез юк. Сез халык артисты түгел, сез ат казанган дигән исемгә лаек булгансыз име. Ә инде энциклопедиягә кертәләр икән, алар фәкать халык артистларын гына язалар. Сез бит инде безнең татар энциклопедиясендә исеме ярылып ятарга тиешле бер шәхсебез бер уйлап караган чагында. Менә шуның эшләренең дә артыннан йөрүсе иде бит. Әйтик шул сезнең театр кешеләренең вакыт узды, яш узды. Бу яшьтә эшләмәгәч халык исеме бирелми. Бик тырыштылар инде Академия театры, Марсель Сәлимҗанов, анда Ренат Таҗетдинов, Ерменкина, Рашида Пазиганшина куллар куеп, халык исемен 70 яшькә бирде. Бирмәделәр моны. Эшләгәндә генә бирде. Шундый хәлдә калырмын дип өмеремдә башыма китермәдем. Марсель театрына алам диде Академия театрына. Ә мен уйладым, тукта 50 еллык үз театрымда үткәрим инде дип. Бары үткәрмәделәр. 50 елгын үткәрмәделәр, яшемне 60 елгын үткәрмәделәр, 70 елгын үткәрмәделәр. Бернәрсә үткәрмәдемме? Пенсиясында калдым мен. Инвалид, икенче группа. Менә театр миңа биргән нәрсә. Язмыш кырасы име. Бүген инде мин сезнең күңелегездә шактый катлаулы, авыр уйларны, авыр кичерешләрне кузгатканмындыр, ачуланмагыз ярыймы. Ләкин инде менә сезнең белән үзебезнең тыңлаучыларыбызны очраштырасы киләдер иде. Шуңа күрә инде ачыктан-ачык сөйләшүегезне теләдем. Сезгә сәламәтлек һәм үзегезнең үткәндә куйган хезмәтегезнең барыбер да әҗерен татырга язсын дигән теләк белән хушлашыйк. Аны кайтарып булмый инде. Улук актер белән очрашуыбызны Туфан Миңнуллинның «Китәр юлың Иракмы» спектакленнән бер үзек белән тәмамлыйк. Биредә Маннапов ролендә Фердинанд Фарсин, Дамир Юнус Сафиулла. Чөнки аның каһарманы әйткән сүзләрдә заманында халыкка һәм сәнгатькә фидакар хезмәтен биреп, бүген инде күңелендә бер кадәр үпкә саклаган затның җан тибрәлеше, үз уйлары ярылып ята кебек. Әти, кайтыйк. Сен мине тыңла. Әни белән әби көтә. Сен бит минем бердән-бер ышанычым. Ышанычым дисең, үзең ышанмыйсың. Ярый, бүтән кычкырмам. Тик сен мине тыңла. Тыңла. Гомер кешегә бер генә бирелә. Бер генә тапкыр яшәргә туа кеше. Туа да картайган сизми дә кала. Артына әйләнеп карый. Мәгънәсез яшәгән, вак булып калган, шүп булып калган, аның бер кемгә дә кирәге юк. Менә миңа кара. Кем мин? Ни өчен яшәдем мин? Мин үлгәч, кемнәр минем исемем телгә алыр? Минем каберем өстенә куярлармы мәрмәр таш? Алтын хәрефләр белән язылган сүзләр булырмы анда? Меңләгән кешеләр килеп, чәчәк салырлармы минем каберем өстенә? Юк. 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 Мин хәзер бер нәрсә дә эшли алмыйм. Син эшләргә тиеш. Маннаповлар фамилиясын мәрмәр ташка алтын хәрефләр белән син язырга тиеш. Әгәр дә син шуңа сәләтсез икән, яшәмә дөньяда.
Кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсендә без бүген күренекле актер Фердинанд Фарсин белән әңгәмә кырдык. Хөрмәтле тыңлаучылар, тапшыруыбыз тамам. Фикер тәкъдимнәрегезне язып җибәрегез. Адресыбыз 420095 Казан, Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, Татарстан радиосына. Минем эш телефоным 555-80-42. Тапшыруны Нәсим Акмал әзерләде һәм алып барды. Режиссеры Рамил Хидиятулла. Сау булыгыз, дуслар.
Тапшыру Татарстан Республикасының ТАТ-медиа гаммәви коммуникациялар агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.